Барлык дөньяны, bütün галимнәрне юктан бар кылып тәрбияләп торучы, тәннәребезгә ризыкларны биреп торучы, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек бирүче, рухи азык бирүче, Коръәнне, динне, шәригатен Пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аркылы безгә ирештереп, дөнья һәм ахирет бәхетенә ирештерүче, безләрне хидаятлы, туры юлда кылучы, безне үзен искә алырга, зикр итәргә, гыйбадәттә булырга насыйп иткән, улуг шушындый ниғмәт биргән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөйекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямгә, сөекле юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, укытучыбызга, bütün эшләребездә Аллаһ Тәгалә үрнәк иттереп куйган сөекле Аллаһ Тәгаләнең сөекле Пәйгамбәренә, сөекле Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхамдулиллаһ, 8-нче Зулхиҗҗәгә кирдек. 8-нче Зулхиҗҗә айының 2-нче җомгасы. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы 10 көнлектә кылган изге гамәлләребезне, bütün изге гамәлләребезне гамәлун салих дип атала, ва гамилус салихати дип әйтә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә һәр вакытта күп иттереп кылынган изге гамәлләрне, үзенең ризалыгы өчен кылынган изге гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылса иде. Савабы арта торган, Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле булган көннәр һәм шушы көннәрдә иң сөекле булган изге гамәлләр җәмәгать. Абдулла ибн Аббас радиллаһу анһума Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямнан хадисне җиткерә, без аны җәмәгать беләбез, ләкин яңадан искә төшерергә кирәк. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ма мин айямин العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام." Yıl әйләнәсендә шушы Зулхиҗҗә айының 10 көнлегендә кылынган изге гамәлләргә караганда, бүтән ел әйләнәсендә кылынган бүтән гамәлләр шушы гамәлләр белән чагыша алмый. Иң сөекле, иң изге гамәлләр, иң сөекле булган, Аллаһ Тәгалә каршында иң сөекле булган көннәрдә кылынган шушы гамәлләр Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле ди. Ягъни шушы 10 көнлектә кылынган гамәлләр. Башка көннәрдә кылынган гамәлләргә караганда, бәлки син башка көннәрдә дә кыласыңдыр ул изге гамәлләрне, ләкин шушы көннәрдә кылынган изге гамәлләр белән аларны чагыштырып булмый. Сахабалар җәмәгать шушы вакытта сораганнар: "Эй Аллаһның илчесе, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмыймы? Аллаһ юлында җихад кылудан да кылу белән дә чагыштырып булмыймы? Ягъни сугыш кырында." Аны bütün кеше белә җәмәгать сугыш кырындагы хәлләрне, нинди авыр, нинди куркыныч. Шушы сугыш кырында җихад кылуга караганда да әллә хәерлерәкме мөселман кешенең шушы 10 көнлектә кылган изге гамәле дип сорагач, әйе дип Пәйгамбәребез әйтә. Ләкин бер искәрмә бар. Искәрмә, исключение Пәйгамбәребез ясый. Әгәр дә бер кеше сугыш кырына җихадка чыгып китсә, малы белән bütün әйберен алып, һәм үзе белән, һәм аннан кайтмаган очрактагына ди, сугыштан кайта алмый. Ягъни сугыш кырында шәһид булып калган кешенең әҗре белән генә чагыштырып булмый. Ләкин әгәр дә бер кеше өйеннән чыгып китсә малы белән, һәм сугыш кырында, яу кырында сугышса, һәм әгәр дә кире әйләнеп кайта икән, бу кешенең әҗре дә
шушы 10 көнлектә изге гамәл кылган кешенең әҗере белән чагыша алмый. Бу Аллаһ Тәгаләнең нинди зур рәхмәте. Үзенең пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның уммәтенә. Җәмәгать, нәрсә соң изге гамәл? Менә без гел укыйбыз. Мәсәлән, аср вәл аср. Гаср белән, икенде намазы белән, вакыт белән ант итәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иннал инсана лафи хуср. Кеше ди хәсрәттә ди. Хәсрәттә калучы. Bütün кеше хәсрәттә калучы ди. Ләкин искәрмә ясап Аллаһ Тәгалә әйтә: "Илләлләзина аману ва амилус салихат." Без бу Коръәнне укыган вакытта җәмәгать, бу ва амилус салихат дигән сүзләрне гел укып торабыз. Бик күп. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән ышанып, изге гамәл кылган кешеләрдән кала ди. وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ Бер-берләрен хак юлга, Аллаһ юлына индегән кешеләрдән кала. Һәм бер-берләрен Аллаһ юлында гыйбадәттә булган вакытта сабырлыкка индешкән кешеләрдән кала ди. 4 әйбер. Шушалардан кала бөтенесе хәсрәттә ди. Кыямәт көнендә бөтенесе хәсрәттә Аллаһ Тәгалә каршысында, җәһәннәмдә. Шулардан кала. Ва гамилу гамәл кылсалар ди, эшләсәләр дигән сүз. Салихат изге булган, яхшы булган гамәлләр. Инде нәрсә ул салих булган гамәл? Менә җәмәгать, әгәр дә берәр әйбер алсак, гарәп телендә yazılgan birer әйбер алсак, инструкциясын укыган вакытта анда срок годности yazılgan була, җәмәгать. Анда гарәп телендә yazılgan була салахиятуху, бу әйбернең яраклылыгы, качанга хәл кулланырга бari. Яраклылык салахия, шушы әйбернең кулланышка яраклылыгы дигән дип yazılgan була. Аллаһ Тәгалә безнең гамәлләребезне карый да, койсысы моның мин кабул итәргә яраклы дип карый да, Аллаһ Тәгалә кабул итә шушы гамәлне. Менә бу була җәмәгать, гамәлун салих, изге гамәл, яраклы гамәл. Икенче төрле әйткән вакытта, кабул итәргә яраклы гамәл. Аллаһ Тәгалә кабул итә, карый да, бу яраклы гамәл. Качан яраклы гамәл була? Минем ризалыгым өчен эшләгән бит бу гамәлне ди. Син сайлыйсың бер әйберне. Син сайлыйсың бер әйберне. Аллаһ Тәгалә сайлаган икенче әйберне син юл чатында басып торасың хәзер. Монда Аллаһ Тәгалә сайлаган булай. Син сайлыйсың булай. Аллаһ Тәгалә сайлаган әйберне нәфесең шатмый. Ләкин син сайлаган әйбер нәфесеңә туры килә. Шуның хәтле рәхәт сиңа. Син аны эшлисең килә. Шушы нәфесең сайлаган әйберне калдырасың да, Аллаһ сайлаган юлга кирип китәсең. Менә бу гамәлун салих. Менә бу изге гамәл. Менә инде җәмәгать адәм баласы эшлисе килми инде ул гамәлне. Ул әйберне эшлисе килми. Менә җаны тартыша, җаныда түгел, нәфесе тартыша, ул әйберне эшләмәскә. Анарга әйтәсең, Аллаһ Тәгалә шулай кушкан бит. Ул әйтә, кушкан да бит. Бу бит гынах, харам. Нәрсә бу харам? Гынах ди. Гынах нәрсә соң ул? Гынах инде. Ник соң ул әйбергә һаман син барасың, ник ул әйберне эшлисең дигәч, нишлимсең инде ди. Гынахың гынахта инде, ләкин нәрсә эшлимсең ди. Утын ут инде җәмәгать, керәм инде дип әйткән кеше бармы? Ут инде ул җәмәгать, ләкин кермичә булмый дип әйтеп буламы? Менә җәмәгать кеше сайлаган вакытта изге гамәлне, ул шулай сайларга тиеш. Харам дип әйткән Аллаһ Тәгалә. Бүтән кеше эшли, 99% җәмгыятьтә ул эшне эшлиләр, ләкин син бер үзең шушында.
Bir özüň. Universitetda ýeri bir kız hijaptan, bigrekde şuşundy issede, ýowlukdan, hijaptan bütünisi yarım yalangaç. Onlarga bütünisi eýte, şundy issede näşe berisiň? Rahatlanyp biri biziň şekilli. Bigrekde ýaş, çeçleriň matur, figuryň matur, rahatlanyp göçätip beredi. Hem şu wagtda ol eýte. Tokta. Bu Allah'nın telegi. Mine bu cemaat deşmiçigini izgi gamel kılıp iritirgan kız kişinin Allah'ın bendesinin Allah'a yakın bolgan kişinin gameli, izgi gamel. Ol bütünisine karşı kile. Hem ol bir özü cemaat. Bir özü. Bu birnindi Subhanallah, elhamdülillah dip eytü de tügül, urazatı tuta tügül, namaz da tügül. Lakin bu izgi gamel. Bütünisinin küsü anarga tebelgen. Trolleybusga, avtobuska kere anarga korylar. Uramda iri anarga korylar. Allah'ın rizalığın ümit etip, fitne tudurmas için, fitne, irler arasında fitne tudurmas için, Allah'ın rizalığı için yeri. Allah koşkanca, mene izgi gamel. Mene bu cemaat izgi gamel. Tağı bir kat. Sen sayılagan yol var. Allah Teala sayılagan yol var. Allah Teala körsetken yol var. Sen sayılagan yol, sen tilegen yol. Lakin Allah Teala tilegen yol sana ışamasa da onu sen kabul etüğün Allah Teala tilegenge köre yaratıp kabul etüğün özüňniň tilegenini kaldırı bu izgi gamel bola. Onu cemaat şuşulay isimizde kaldırıga gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem var. Ol işlegen iş var. Ol yaratatırgan iş var. Sen ol yaratatırgan eybirini belki yaratmaysındır. Mesela Enes şekilli, Enes İbn Malik radıyallahu anhu. Ol kabak yaratmagan mesela, kabak. Ana köp kişi yaratmaska mümkün kabakны. Lakin ana Peygamberimiz yarata sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anhu üze eyte, men de kabakны yaratmaydım de, yaratmayım. Belki ol onları da yaratmagandır. Lakin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kabak aşağanını köre, kabakны yaratkanını köre, ol Allah ilçisi yaratkanga köre onu aşıy. Niçin? Çünkü Allah'ın ilçisi yok bar nerse aşağı mümkün değil. Ol cemaat faydalı. Çünkü Allah Teala onu Kur'an'da iske ala. Yunus aleyhisselam'da balık yutkaç, balık çıkarıp taşlagaç, bala şuşundy halinde, peki çıkarılgan şuşundy vykidiş tansın bala nindi halde bola, şuşundy halde bola, awru. Allah Teala onun yanında kabak ağaçı üstürdükdi. Yani kabak aşı. Yani bütün yazıların, bütün şiirlerin bitirir için. Allah Teala'nın rahmeti, kabaktan aşağının gördüm, yaratkanını gördüm, emin yaratmayayım de. Belki ol cemaat anlarsın da bir apetit bilen aşamagandır. Lakin olanı aşı, olanı yarata Peygamber yaratkanına göre. Çünkü onu dünyadaki en hayırlı kişi aşı. Dünyadaki en hayırlı Allah Teala'nın en yaratkan bendesi aşıyanı. Şunun için ol tutun aşarlar. Mene bu cemaat yeri, bu da eğer de sünnet boyunca eğer de sen işlisin iken, bunlardan da Allah Teala riza bola. Allah Teala riza bolgan gamel nerse ol izgi gamel. Bütün eybir de şuşalay. Çünkü ol Allah'ın ilçisi. Mene cemaat irtegiden araga indi kurban gayti jite. Tarihin bilebiz. Allah Teala'nın süyükli peygamberi İbrahim aleyhisselam niçe getirip Allah'ın rizalığına erişti? Mene göz aldına getiririz. Dala, çöl, pustinya. Mene hazırgısı vakitte cemaat hacga bargan kişiler Mekke'de yeriler bitindi. Mekke'de. Şundi motor şehir, anda bir nesi de üsmeyi palmalardan kala bir ne jelek jemiş yok. Anda bolgan cemaat dala, çöl. Bir nesi de yok.
İbrahim aleyhisselam Irak jirinden kilip, xatını Hacer bilen, ulu İsmailni, kökrek balası, kökrek sütün imetirgan balаны, çölde kaldırıp gite, çölde cemaat, çölde, dalada, ışık urun yok. Ulanı ışık urunga palma külegesinde yaki kaldırmagan bir ışık urunda, şuşunday külegeli urunda. Karşılarına ezerek su koyada, hırme kaldıra da gitti. Bu bir cemaat ölümge kaldırı degen söz. Ölümge. Kaldırdı gitti. Kuz kaldı. Hatını ardından gite koya kaldırasın biz ne bunda. Deşmi. Kimge kaldırasın deşmi. Onlara ite Allah kuştum elledi. Cemaat sırav. Şolay işler edik mi cemaati? Kibip öleler bitalar. Kibip. Allah kuştu degeç, başını kokkaç. Nerse dibeyte Hacer radıyallahu anha. İzen len yudayyihane de. Len yudayyihane. Ul bizni kaldırmayacaktı. Allah kuşkan bolsa. Bitti. Kitip vardı. Ulu bilen hatını küzden yuvaldılar kitip. Bu kitip vardı bir cemaat. Ul cemaat şatlanıp kıtıldım bulardan dep kitip var mı? Ul Irak kara kite de küzden yuvalgaç. Allah Teala'dan sırap dua kıla. Ey Rabbim, inni eskentu min zurriyeti biwadin gayri zi zergin inde beytikel mukarram. İnde beytikel muharram. Ey Rabbim, min gaylemni de, hatınım bile balamni de, ülen de 3 metrgan jirde kaldırdım de. Senin de haram bolgan yurtun yanında de. Eli Ka'betullah yuğan da cemaat. Lekin urunu anın şunda bula. Edem aleyhisselam'dan kalgan indi. Urunu bula anda. Şuşunda kaldırdım de. Lekin tirevinde bir nese de yok. Fecal efideten minen nes. Ey Rabbim, şuşundan uzıp baratırgan kay bir kişilerge köngüllerine merhamet salıptı. Onlarga merhametli bulularını nasip etti. Varzukhum mines semerat. Hem onlarını jilek jimişler bile rizıklandır deyip dua kılgan cemaat. Mine Allah Teala'nın emrine buysunu sebepli mine şuşunda cemaat izgi şehir kalkıp çıktı. İbrahim aleyhisselam'nın duası neticesinde onda dünyada nindi jimiş var, bütün jimiş var. Bir nesi de üsmi lekin bütün jimiş var. İbrahim aleyhisselam ne dedi? Jilek jimişler bile rizıklandırdı. Cemaat kibitke kirip karasağız bargan kişiler. Bulmagan evir yok. Klubnikiga hatli jilegine hatli var yani. Viktoriyalarga hatli var. Ülen de 3 metrgan jirde. Hem şuşunda Hacer radıyallahu anha Safa bilen Merve aralarında su izle birgen vakitte Allah Teala İsmail aleyhisselam yanına Cebrail aleyhisselam da jiberip konatı bilen suğup zemzem kıyısın çıkardı şuşunda. Mene bereket başlandı. Nerseden başlandı cemaat? Minim kuşkanımni ütesegiz, hatta bu sizge ağır bulsa da, min sizge bereket, uңuş, tınışlıklar, kütülmegen jirlerden rizıkların birimin degen söz bu cemaat. Mine bu izgi gamel. Mine şuşunday izgi gameller kılı neticesinde Allah Teala kişilerge bereketli, hayırlı izgi turmuşlarını bire. Eğer de onlar nefislerin tügül, Allah'ın tilegin saylaytırgan bolsalar. Allah Subhanahu ve Teala her barçalarımızga da izgilikli gameller kılıp ütkeretirgan turmuşlar her barçalarımızga da nasip etseydi. Kılgan izgi gamellerimizni Allah Subhanahu ve Teala bu izgi gamel, bu yaraklı gamel dep eytip kabul kılıp kıyamet günlerinde şuşu izgi gamellerimiz beraberine Rabbimiz Allah Teala özünün rahmeti bilen cennetlerinde, Firdevs cennetlerinde görüşlerini nasip etseydi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.